Алга таба зәңгәр экраннар каршына котлау тыңларга Хафизова Гөлнара Мөнир кызын дәшәбез. Хөрмәтле коллегабыз, үз эшенең остасы, бар яклап уңган, булган Хафизова Гөлнара Мөнир кызын гомер бәйрәме белән тәбрик итәбез. Гөлнара Мөнир кызы Азнакайда туып шушында үсә. Алабуга педагогик институтын бик яхшы билгеләренә генә тәмамлап, ул шәһәребезнең үзе укыган 3нче мәктәбендә рус теле һәм әдәбияты укытучысы булып эшли башлый. Районның социаль яклау өлкәсендә дә ул үзен белемле, кешеләр күңеленә юл таба алган, җаваплы белгеч итеп таныта. 2013 елдан Маяк газетасында баш мөхәдир урынбасары булып эшли. Тормышта оптимистик карашлы, аралашучан, игътибарлы, башлаган эшен бөтен тырышлыгын, сәләтен куеп, ахырынача җиткерә белүе җаваплы эшендә уңышларның нигезе булып тора. Рус һәм татар телләрен камил белүе, яңалыкларга омтылышы, иҗади фикерләве, журналистлар текстларын рус теленә югары дәрәҗәдә тәрҗемә итүе аның хезмәтенә соклану һәм хөрмәт уята. Башкаларны тыңлый белә, коллегаларына бик ихтирамлы Гөлнара Мөнир кызы. Аны барыбыз да яратабыз, хөрмәт итәбез. Хөрмәтле Гөлнара Мөнировна, ихластан сезне матур бәйрәмегез белән котлап, ныклы сәламәтлек, бәхетләр, гаилә иминлеге, бәрәкәтле тормыш телибез. Яңа елда барлык хыялларыгыз тормышка ашсын. Яңа башлангычларыгыз уңышлы булсын. Якыннарыгызның кадерлесе булып, аларның җан җылысында яшәүегезне телибез. Хөрмәт белән коллегаларыгыз, Маяк газетасы коллективы теләде. Шушы матур теләкләрне дәвам итеп, алда матур җыр яңгыратабыз. Рәхим итеп тыңлагыз. Елмая нигә булай серле дөнья, кояш көлә, үрти сине мине. Кышлар сайрый, мактыйлар армый-талмый, җиргә бүген туган кешене. Һәр җир бүген сиңа багышлансын, һәрбер теләк сиңа яңгырасын. Гөл чәчәкләр матур бүләк булсын, бөтен дөнья күреп соклансын. Табаннардан кутлар чәчрәгәнче